Кыяш. Хималая тау өстендә алтын бишек. Кыяш йоклый һәр кич сайын шунда төшә. Җил төн буе йоклаганын саклап тора. Тирбәтә һәм өстен башын таплап тора. Йокысыннан Кыяш ничек уян дисә, җил шул вакыт җилбер итеп исә. Исә, бөтен дөнья буе китә. Торыгыз, ди, уянырга вакыт җитә. Торып чыккач шул бишектән Кыяш агай, анда кереп йоклый инде энесе Ай. Йоклый шунда йолдызлар да әйлешеп, оядагы йоклап яткан кызчыклар да. Таты йоклап, Ай бишектән килгәнчә торып чыга, килеп җиргә нурын чәчә. Кыяш һәм Ай, ике тугай агай эне. Менә шулар